СССР'ның халык артисты биюсе Рәүлә Хажиева 90 яшьлек юбилейын билдәләй. Уны туган көне менән Фәйзи Гаскаров исемендәге Дәүләт академия халык биюләре ансамбле итәкчелеге һәм биюселәр котланы. Рәүлә Хажиева титтәләгән елдар дәвамында халык биюләре ансамбле составында Башкортстан район калалары, Рәсәй төбәкләре һәм сит ил сәхнәләрендә сыгыш яһай. Уның тормыш юлы милли башкорт биюенең үсеше менән өзлөкһез бәйле. Сагу сыгыштары менән тамашачыларны әсир иткән артисты, коллегалары Кырмыскалы районы хакимияте вәкилләре 90 яшьлек гомер байрамы менән тәбрикләне. Безнең ансамбльгә нигез халган кешеләргә әйтәйек, ансамбльдән иҗади тормышын ары дәвам иткән кешеләр турында без һәрвакыт әйтә торабыз бит инде. Ошо зур һәмгә 90 яшькә иткән артистлар бик күп түгел. Шулай да шулар арасында 90 яшькә Алла зикр килеп иткән безнең артистларыбыз бар. Шуларның берсе менә Рәүлә апай Хажиева. Уның менән бергә килгән иптәшләрен, коллегаларын сакырдык. Рәүлә Миңлегали кызы Кырмыскалы районы Ибрай авылында туып үскән. Өфе сәнгать училищесын тамамлагач, яшь артист Башкорт дәүләт халык биюләре ансамбленә алына. Фидакарь хезмәте һәм тырышлыгы аркасында тиз аралы ансамбльдең төп составына инә. Рәүлә Хажиева Заһидә, дуслык, бидрә менән бию, Зарифа күмәк биюләрнең яңгыз партияларын бии. Бунан тыш көн сыгыш биюләрендә оста башкара. Хәзерге коллективка бары birden bulhunlar, tevde dus bulhunlar birbirinden. Birine biri yakşı karışta bulhunlar, yardım ethinler. Her sak ettiği hud yürütüp felsefe hatlanlar. Birden bulup, şatlanıp, konup, yana eserler yazıp, yana yıllar yıllap, yana biyuder değil. Bir eli, bir gen kişi boy bula, bir bilmegen kişiler kort alaşat doy bula.